Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәмсез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәттә Беренчеләр Советы форумы узды. Азнакай яшьләре өчен яңа спорт киңлеге ачылды. Салкын суда yüзүчеләр республика беренчелегендә көч сынашты. Бу яллар Полевай урамындагы йорт хуҗалары өчен кайгылы килә. Шәмсуллиннар өендә янгын чыга. Вакытында килгән ярдәм янгынның күрше корылмаларга таралуын булдырмау өчен оператив чаралар күрә. Тик 80 квадрат метрлы торак мәйданның диварлары гына исән кала. Янгыннан каза күрүчеләр белән Ләйсән Галиева аралашып кайтты. Бу хәләфәт нәкъ шушы бүлмәдә барлыкка килә. Лаеклы ялга чыгып үзебез өчен яшәрбез дип өметләнгән хуҗаларны янгын ярты сәгать эчендә бер нәрсәсез калдырган. Шәмсуллиннар гаиләсе өйдә 4 яшәгән. Сәгыйд Минсалихович, Елена Николаевна, 11 сыйныфны тәмамлаучы кызлары Эльвира, аның 87 яшьлек инвалид әбисе. Янгын сөндерү хезмәте килгәнче хуҗалар йортны үзләре сөндерергә тырыша, тик нәтиҗәсез. Коткаручылар килеп җиткәндә күршеләре ярдәмендә әниләрен чыгарып өлгерәләр. Бар мал-мөлкәтләре исә ут эчендә кала. Я готовила завтрак, муж на диване лежал, телевизор смотрел. Произошел хлопок. Муж пошел в котельную, там он закричал, что горит стена. Потолки были натяжные, и моментально все охватило. Янгын нәтиҗәсендә 90 квадрат метр мәйданындагы йорт янып бетә һәм күрше йортка да бераз зыян килә. Бәхеткә хуҗалар да, күршеләр дә исән кала, аларның сәламәтлегенә берни дә янамый. Тик хуҗаларның озак еллар җыйган мал-мөлкәте янып бетә. Хәләл кешеләре белән төзелгән өйләрендә бүген яшәрлек түгел. Аларны вакытлыча күршеләре сыендырган. Прошу помощи. Материально или как-то вещами. Будем очень благодарны. Карактан кала, янгыннан калмый, ди халык. Шуңа истәп, ил тикерсә, күл була дигән хаклыкта яшим. Бүген Шәмсуллиннар гаиләсенә барыбызның да ярдәме кирәк. Аларга матди ярдәм күрсәтергә әзер булганнар өчен гаиләнең хисап номерын экраннарда күрә аласыз. Әлбәттә, Беренчеләр Советы форумы узды. Анда 450-дән артык кеше катнашты. Алар арасында Татарстан Республикасы рәисенең ярдәмчесе Тимур Сөләйманов, Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов, спикерлар, юнәлешләр лидерлары һәм Беренчеләр хәрәкәтенең остазлары. Тулырак алдагы материалда. Находится на лидирующих позициях в Республике Татарстан. Беренчеләр Советы форумын тантаналы рәвештә Татарстан Республикасы рәисенең ярдәмчесе, Татарстанда Беренчеләр хәрәкәте җитәкчесе Тимур Сөләйманов һәм Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов ачтылар. Алар быелгы эш нәтиҗәләре буенча хәрәкәт остазларына рәхмәт хатлары тапшырды. Советнику директора инженерного лицея Минлясановой Сабине Бавадиновне. Если также, с одной стороны, не спеша, но с другой стороны, так, с сильной самоотдачей команда движения будет продолжать в Альметьевском районе, безусловно, со временем оно будет набирать обороты, и все больше ребят будут участвовать и находить для себя ценность в движении первых. Тимур Нагуманов форумда катнашучыларның барысы да хәзер бу җәмгыятьнең зур киләчәге башлангычында торуын билгеләп үтте. Я вижу, что уже появились традиции собственные, появились какие-то правила, появилась символика, и ребят на самом деле горят глаза. А сегодняшний форум, он показателен, то что на самом деле это не какая-то там, не знаю, там пустая история, которая не знает, куда себя преломить. Это действительно уже полноценное движение, которое вовлекает все больше и больше членов. Әлмәттә хәрәкәт барлыкка килгәннән бирле аңа 3000-гә якын катнашчы кушылган һәм әлеге нәтиҗәдә хәрәкәт остазларының роле зур. Благодарственное письмо сегодня очень приятно получить, потому что стараемся вести детей к лидерству, стараемся, чтобы все детки включились в процесс движения первых, потому что это реально настоящий старт для детей, для их развития, чтобы каждый нашел свою нишу. Форум активистларга районда беренчеләр хәрәкәтен үстерү өчен яңа идеяләр һәм проектлар белән уртаклашырга мөмкинлек бирде. Аларның иң яхшылары 2024 елның планына кертеләчәк. Шулай ук форумда катнашучылар беренчеләр хәрәкәтенең 12 юнәлеше буенча үзләренең уникаль проектларын эшләделәр. Аларның иң яхшыларын сайлап, чынга ашырырга планлаштыралар. У ребят 3 темы. Это психология, интернет-тема и такая общая, обширная тема образования. Каждая команда пишет свои идеи, проекты. Позже мы будем выбирать самую интересную и реализовывать в нашем городе. Чараның аерылгысыз өлеше булып спикерлар белән очрашу булды. Алар балаларга беренчеләр хәрәкәтенең һәр юнәлешенең әһәмияте турында сөйләде.
Әлмәт театры ise тамашачыларына яңа спектакль тәкъдим итте. Интерактив формада эшләнгән «Килешәсезме» спектакльнең авторы, режиссеры, хореографы һәм рәссамы да үзебезнекеләр. Премьерада Рәдифә Ногманова булып кайтты. Театр сөючеләр гадәттә премьера буласы көнне алдарак җыела башлый. Берәүләр программа карый, икенчеләре музей белән таныша, хәл-әхвәл белешә дигәндәй. Быел исә тамашачыга сәхнәдә булачак вакыйганың катнашучысы булырга туры киләчәк. Интерактив спектакльдә катнашу өчен тамашачылар мессенджерда булдырылган төркемгә кушылырга ашыга. Открыть сайт. Ага, вот так. Вы вступаете в группу. Тамашачыларның спектакльдәге роле геройларга киңәш бирү, сораштыру нәтиҗәсе аларның алдагы гамәлләренә тәэсир итәчәк. Барысында елмайган битлек астында калдырып, бер ни булмаган кебек елмайырга, төгергә, кунак көйен килергә киңәш кирәк. Сезнең ярдәмегез кирәк. Безнең җәмгыять шулай корылган. Күпләребез башкаларның тормышы белән кызыксына, аларның гамәлләренә ачыклык кертергә ашыга. Дөрфарак итеп әйткәндә, кирәкмәгәнгә тыкшына. Моны спектакльне булдыручылар үз файдасыннан куллана. Геройлары аркылы матур итеп урыннарына утырта. Көлкеле тормышчан уйландыра торган әлеге сәхнә әсәрен театр коллективы тулысынча үзләре тудырып башкарып чыкты. Сценарий авторы Резидә Хәйретдинова, режиссеры Динар Хөснетдинов, музыка бизәлеше өчен дә ул җаваплы. Биюләрне сәхнәгә Ләйсән Заһидуллина куйды. Резидә Хәйретдинова һәм Айрат Мифтахов, Лилия Заһидуллина һәм Раушан Мөхәммәтҗанов, Энҗе Сайфетдинова һәм Фаил Сафиуллиннарның парлы образларында күпләребез я үзләрен, я танышларын очратмый калмагандыр. Спектакльнең күңелгә иң ятышлы урыннары әлбәттә республикабызның атказанган мәдәният хезмәткәре Ильяс Гәрәев һәм Татарстанның халык артисты Раушания Файзуллина белән бәйле булды. Теләсә кайсы комедия жанрын тулы төсләрендә бирә торган Раушания ханымның уены бу юлы да күп тамашачыларны елаткан шикелдерде. Олап, менә монсы хаш. Премьера азагында тамашачылар Раушания ханымны күркәм юбилей белән котлау бәхетенә иреште. Аңа ихлас теләкләрен Татнефть компаниясе, район җитәкчелеге вәкилләре, әлбәттә инде хезмәттәшләре җиткерде. Озака яшьләре өчен яңа спорт киңлеге ачылды. Мондый мөмкинлек Яңа биеклекләр республика проекты кысаларында барлыкка килеп, Тау яшьләр үзәге спорт залында урын алды. Модульле скалодромны ачу тантанасында безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Чарада катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, районның спорт командасы казанышларын билгеләп узды. Яшьләрне сәламәт яшәү рәвеше алып барырга өндәде. Яңа спорт объектын ачу мөмкинлеге иң алдынгы укучыларга бирелде. Якты төсләре белән үзенә дәшеп торган биеклеккә тренер ярдәмендә менеп карарга да мөмкин булды. Иң беренче булып бәхет шәһәр гимназиясе укучысы Данис Шакировка елмайды. Мне предоставили самым первым залезть на скалодром. Это было прикольно. Приходите сюда. Спортның бу түре биеклектән курыкмаска өйрәтә, характерны ныгыта, аяк һәм кул көчен арттыра. Правил очень много в зависимости от полосы сложности. Различные, получается, зацепы имеют свое название, различная полоса сложности с изгибами, с отрицательными изгибами. Но здесь большая часть для детей, для того, чтобы они увидели, попробовали, первичные навыки, так сказать, выработали, потренировались и выработали в себе, точнее, поработали над своим страхом высоты. Грантны районның яшьләр үзәге командасы җиңгән. Аның суммасы 2 миллион сумны тәшкил итә. Яшь үзенчәлекләренә карап скалодром төрлечә була. Ә биредәгесе балалар өчен яраклаштырылган. Һәм бүгеннән башлап биредә атнага 2 тапкыр шөгыльләр башланачак. Илмир Шәрифуллин, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Шәһәр күлендә исә салкын суда yüзүчеләр республика беренчелегендә көч сынашты. Әлеге традицион турнир 16-нчы тапкыр үткәрелә һәм кышкы yüзүне тормыш рәвеше иткәннәрне бергә туплый. Кышкы yüзү буенча республика беренчелеге бүген Әлмәт төбәгендә 80-нән артык кешене җыйды. Алар барысы да иң беренче чиратта шушы салкында салкын суга чуму алулары белән бәхетле.
11 яшьлек Тимурның салкын суда чыныга башлауына нибары 3 кенә ай. Шуңа карамастан, аңа ачык республика турнирын ачу бурычын куйдылар һәм бу йөкләмәне егет батырларча үтәде. Аның мисалы күпләргә үрнәк ди турнирда катнашучы тәҗрибәле спортчылар. Чөнки салкын су организмны авыруларга чыдам итә, гомерне озайта. Суга кергәч шул хәтле рәхәт була инде. Чыгасы да килми. Чыккач киенгәч тагын чишенеп тагын керәсе килә суга. Шулай менә. Татарстанда кышкы йөзү буенча федерация җитәкчесе Валерий Мальцев сүзләренчә, бу турнир чын-чынлап моржлар бәйрәме. Анда иратлар һәм хатын-кызлар 25 һәм 50 метр дистанциядә йөзү тизлегендә көч сынашлык белән калмый, очрашуны көтеп алган дуслар сыман бәйрәм итә. Шулай итеп, 47 ел элек Михаил Землянов нигез салган Айсберг клубы үзенең күркәм традицияләрендә дәвам итә. 37-56. Приехали, значит, поскольку это открытый турнир, приехало очень много спортсменов. Вообще из 13 городов приехали. Не только из Республики Татарстан. Если говорить о Татарстане, то у нас сегодня и Казань активно приехала, и Челны приехали активно, и Менделеевск, и Бугульма, значит, и Свияжск приехал. Ярышлар тәмамлангач, иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән спортчылар бүләкләнде. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Ленар Корбанов. Сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.